15-17 мартта президент хайлаударында республикала 10 меңдән ашу ямагат күзәтүчеләр эшләй. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Һәм безнең программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы башлыгы карамагындагы Башкортстан дәүләт хезмәте һәм идара итү академиясының өстәмә белем бирү һәм инновацион үсеш департаменты итәкчесе республиканың ямагат палата әгъзасы Тимур Валитов. Һаумыгыз, Тимур Венерович. Һаумыгыз. Шулай итеп, ямагат күзәтүчеләр эшләй. Улар республикаларга күзәтүләрдә беренче тапкыр гына түгел, бүтән алдагы хайлаударда эшләнә. Шулай да был хайлаударның үзенчәлеге нимәлә, улар ничек хайлап алынды? Безнең ямагат палатаһы әйткәндәй, был киләһе хайлаударга әзер, тулыһынча әзер, иң беренчән әйтергә кирәк, һәм әлбәттә 10 мең күзәтүчеләр әзерләнде. Улар һәрбер районда, һәрбер калала, һәрбер точкала участокта буласак. Һәм һәрбер районга, һәрбер калага сыгып, безнең ямагат палата улар өчен укытулар оештырды, һәм һәрбер кеше үзенең белемен алтын стандартын алды. Нимәкә ул алтын стандарт? Алтын стандарт күзәтүчеләр өчен ул дөрес күзәтү хайлаударда процессын оештыру, шундай бер кагыйдәләр йыйынтыгы. Нимә белергә тиеш инде күзәтүчеләр? Бына участокка килгәч тә ук нисек хайлаудар үтә. Дөрес үтәме, дөрес үтмәйме, дөрес камералар торамы, дөрес утыргычлар торамы, һәм шулай үзенең һәрбер шундай үзенчәлекләре бар. Һәм күзәтүченең эше әлбәттә шул бына ошо процесс дөрес оештырырга тиешен күзәтеп тора. Димәк, камералар була бу хайлаударда? Әлбәттә. Һәм ошо хайлаударда үзенең участогында күзәтүче нимәләр күргәнен әлбәттә безнең дөйем матбугат үзәге бар, шунда булган информацияны биреп тора. Күзәтүчеләр турында интекләбрәк, бuna кемдәрде бу 10 мең кеше исәбенә хайлап алдыгыз? Уларга ниндидер талаптар булдымы? Бұл күзәтүчеләр әйткәндәй төрле өлкәннән тупланды. Ул булма студенттар, ул производственниктар, социаль өлкәннән тип әйтәйек, ул педагогтар, ул медицина өлкәһеннән дә. Шулай ук быел безнең ямагат палата 24 некоммерческий организация менән килешү төзеде. Һәм ошо оешмалар шулай ук үзенең кешеләрен күзәтүче итеп безгә бирделәр. Бuna коммерцияга карамаган оешманың күзәтүчеләре булган, ягъни бында төрле өлкәннән хайлап алганһыгыз. Улар күзәтү алып бара һәм ниндәй дә булһа хукук бозу сорактары теркәлгәндә сезгә хәбәр итәргә тиештәр. Нимәгә улар аеруча игътибар итәргә тиештәр? Әлбәттә, бына иң беренчедән күзәтүчеләр өчен шулай кызыл линия эшләй. Һәм шул беренче һораудар килеп сыкса, шул кызыл линияга шылтыратып, улар кәңәшләшәләр. Әгәр дә участокта дөрес булмаган бер хәл килеп тауга, уларга бер мобильный группалар бар, һәм ул мобильный группалар һәрбер калала, һәрбер районда шунда ук шул хайлау нөктәһенә барып сыгалар. Барып сыгып, ниндәй һорау килеп сыкканын шунда ук хәл итәләр, карайдар, шунда ук кагызда бөтәһендә инструкция алган. Ягъни бу күзәтүчеләр үз исеменнән генә эшләмәй, уларга шундай мобиль группалар ярдәм итәләр. Димәк, хәзер мобиль группалар турында интекләбрәк килергә кирәк. Кемдер уларның бурысы нимәлә? Мобиль группалар әлбәттә улар эксперттар, улар укытучылар. Күбенсә әйткәндәй, буны ошо күзәтүчеләрдә укыту оештыру вакытында укыткан кешеләр инде. Уларның бурысы инде күзәтүчеләргә үз сыратында ярдәм итә. Әлбәттә. Шулай ук нимә әйткәм килә, һәрбер хайлау нөктәһендә күзәтүчеләр арасында блогер буласак. Бу яңалык. Һәм был блогер шулай ук һәрбер район үзе, һәрбер кала үзе блогерды куя инде хайлау урындагы. Һәм шул блогердар үзенең социаль селтәрләрендә хайлаудар нисек үтә икәнлеген күрсәтеп барасактар. Хайлаудар өскән була, блогерлар димәк өскән эшләй. Әлбәттә.
Күзәтүчеләр Бик кызыклы, димәк, социаль селтәрдә лә без күзәтеп бара алабыз хайлаулар ничек үтүен, күпме кеше катнашканын. Был шулай. инде хайлауларның асыклыгына килтерә тиергә мөмкин. Әлбиттә, әлбиттә. Төп был хайлауларның төп максаты хайлаулар максималь рәвештә асык булырга тиеш. Мәгълүматты халыкка бары тик социаль селтәрдә аша гына yetkермәйләр, блогерлар гына yetkермәй, ул әлбиттә без журналистлар эшләйбез. Безнең өчен елдагыса матбугат үзәге эшләй мәфилә. Әлбиттә, әлбиттә, ул матбугат үзәге булмаһа, дөрес булмас. Чөнки безнең граждандар бына хайлау нөктәләрендә булган информация, мәгълүмат ошо республикабызның үзәгендә башкалаһында матбугат үзәге эшләп барасак һәм шул матбугат үзәгенә төрле яктан информация килеп торасак һәм әлбиттә менә телевизордан, газеттардан был информация шунда транслироваться итәсәк. Әйткәндә, журналистларның эше һәрвакыт ошондай хайлаулар вакытында оештырыла. Иң алдынгы, иң тәүге мәгълүматты тап ошо матбугат үзәгендә без алып үзебезнең тыңлаучыларыбызга, телевизор караучыларга yetkерә алабыз диергә мөмкин. Һәм бу мөмкинлек өчен Исламта Җәмәгать палатаһына рәхмәт. Тагыла бер эше, кызыл линия эшләтинеге. Бу кызыл линияга ябай хайлаучылар үзләре мөрәҗәгать итә аламы? Был кызыл линия күзәтүчеләр өчен, безнең граждандар өчен колл-центр эшләячәк. Һәм әлбиттә хайлаучы әгәр дә хайлау нөктәһенә килһә, ниндәйдер шулай ук дөрес булмаган хәлдә күрһә, ул шулай ук ошо колл-центрга шылтыратып шул информацияны yetkерә ала. Һәм шулай итеп, безнең хәзер хайлау участкаларында күзәтүчеләр, уларга ярдәмгә килергә торган мобиль төркемнәр, блогерлар һәм журналистлар эшләй. Тагыла нинди үзенчәлеге бар быелгы хайлауларның? Җәмәгать палатаһы безнең тулынса әдер дип әйткәндә, шулай ук әйтеп үтернем, безнең эксперттар җәмгыяте шулай ук тулынса әдер. Был эксперттар җәмгыяте бына ошо электораль күренешләргә үзләренең фикерләрен, караштарын шул халыкка шулай ук информацион ялан аша yetkерәләр. Шулай итеп, 15-17 мартта бөтен Рәсәй 50 тәксеһен хайлай. Әлбиттә. Бына ошо яһәттән тамашачыларга нинди теләктәрегез булыр? Бик тарихи вакыт һәм безнең илебез өчен еңел булмаган вакыт бөтендә. Шуңа булган граждандарга, булган кешеләргә әлбиттә килергә, үзенең граждан позициясын күрәтергә һәм хайлауларда махсус рәвештә катнашырга сакырам. Үзегез хайлаган кандидат өчен тавыш бирергә. Әлбиттә. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Әлбиттә, хайлаулар тыныс үтер һәм җәмәгать күзәтүчеләре үзләренең бурысын yerine yetkереп башкарыр дигән ышаныстабыз. Әлбиттә, шулай буласак, чөнки икенчеләй була алмай. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Башкортстан Республикаһы башлыгы карамагындагы Башкортстан дәүләт хезмәте һәм идара Академияның өстәмә белем бирү һәм инновацион үсеш департаменты итәкчесе, Башкортстан Республиканың Җәмәгать палата әгъзасы Тимур Вәлитов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.